Карт әби белән татарча сөйләшеп утыра идем. Үкереп тә түгел, нормально менә потихоньку тәрәзә якка карап утырам, даже никого, даже никто там внимания не обратил. Автобуста хатыннар, балалар школадан кайтышлый утыра, полный автобус. Ну, по плечу әйттем, суканы күрдем дә әйләнеп карадым. Или заткнись, или по-русски говори, диде. Әйләнеп мин иди дидем дә, әйләнеп продолжаю разговаривать. Алды да йодрыгыман башыма кундырды берне. Мин әйләнеп, мин милициягә барам дидем. А он прямо готовый, менә хәзер тагын продолжать иткесе килеп, сугышкысы килеп прямо. Такой петух. Ну, мин курыктым инде, конечно, аныман дальше связываться. Зачем? Курыктым, вот конкретно я испугалась. Потому что удар был сильный. Соңыннан таныдым, автобустан бер үк остановкада, конечная остановкада төшә башладык. Ул алтта төште. Карасам, безнеңке, как всегда, себя вел, собраниеларда отвратительно себя ведет. В общем, шундый кеше. Әйе. Мәрхәмәтсез шундый, ага. Мин аны таныдым. Йотып кына куйган булыр идем, сөйләмәгән дә булыр идем. Кайтып өйгә балаларга сөйләгәнгә барысы да поднялись. Нет, это не замолчать, это, тем более башым авырта башлады. Гематома монда, гематома, гематома шул авырмый, менә монда менә бер ямочка шикелле ул каты авырый. Да, иртә мин свидетельстводан отказаться иткән идем, инде барам. Ә ничек мәхкәмәгә барырга җыенасызмы бу эшне ничек? Милициядә минем заявлением ятыр. Бүген нидән уголовный розысктан килделәр. Молодой человек со мной разговаривал. Аннары аның фотографиясен күрсәттеләр. Я, мин аны таныдым. Ул дидем, участковый бүген, иртә бүген аңа участковыйга барырга тиеш. 67 яшем тула, ник гомер буема бер андый ни булып караган юк. Минем балаларым рус, рус балалар. Киявем настоящий русский парень. Вообще никогда менә гомер буема Хабаровский крайда Охотский поселокта яшәдем. Анда корейцы, нанайцы, руслар, татарлар, казаклар моннан как родные жили. Мондый хәл булып караган юк иде. Тем более мин алай телефоннан, если действительно бер как-то әдәпсез сөйләшкән булсам иде или кычкырып сөйләшкән булсам, мин не обижалась бы. Абсолютно вот сижу в углу, карт карчык. А он здоровый амбал. Кайсы хатыннардан берсе әйтә, этикет надо держать, вы в России живете, дип салган. Үзе гаепле, ник алай сөйләшә, сез Россиядә яшисез, русча сөйләсен дип әйткән. Ә башка кешеләрдән нинди реакция булды башка кешеләрнең автобустагы? Анда алай возмущаться иткәле абсолютно, анда все хатыннар куркып, куркып, потихоньку, потихоньку. Берәү бер сүз әйтмәде. Балалар, хатыннар. Ну, бер-ике хатын әйттеләр, без свидетель булабыз дип. Алар белән элемтәләрен, контактларын алдыгызмы соң? Минем рядом монда күршеләрем. Ә сезнең анда татарлар яки башка халыклар күп яшиме, күбрәк урыслармы? Авыл шикелле, почти менә Березка вообще халык өйләр салалар монда вообще в основном татарлар, казаклар. А он себя вот менә ул кеше всегда себя так ведет, собранияларда. А безнең даже председатель татар, татар кешесе. Туганнарымнан ишетәм андый-мондый ниләрне. Менә минем, в частности, Фагыйлә сеңлем вообще прямо часто встречается андый ниләрне. Мине всегда унижает, мине всегда андай сүзе бар. Гомер буема рус җирендә яшәсәм дә, татар телемне онытмаганмын, укыйм и җырлыйм да, нитәм дә. В общем, мин татарда никогда не откажусь от своего языка, как говорится. Замалчивать не надо. Надо кричать об этом. Кто он такой вообще, если вот на то пошло? Ну ладно, дурачок, дурачок. Пьет. Ну, а есть же вот, который вот это вот ул хатынның әйткәне мине вообще обидела. Не столько на него я обижаюсь, сколько менә хатын анда садоводство за председатель Ильинична какая-то. Она сказала, аның әйткәне мине прям так обидела. Не соблюдает этикет, типа нужно уважать русских, вы в России живете. А мы тоже Омск считаем своей родиной. Татарлар. Татарлар на каждом шагу.